яраткан иң якын тамашачыбыз. Бер атна үтте. Безнең команда шактый күп яңалыклар туплады. Һәм мин Ләйсән Гимаева бүген аларны сезгә җиткерәм. Эфирдә шоу без тапшыруы һәм без башлыйбыз. Безнең республикада гына түгел, бөтен Европага танылган җырчы Алсуның гаиләсендә куанычлы вакыйга булган. Җырчының инесе Ренар Сафин өйләнгән. Әйтеп үтәргә кирәк, кияү бик яшь, аңа бары тик 19 яшь. Ә менә кәләше бизнесмен кызы Зәлинә аңардан берникадәр олырак, нибары 6 яшькә. Ренар булачак хатыны белән әти-әниләренең дачалары янәшәдә булу сәбәпле танышкан. Туйлары Мәскәүнең иң затлы ресторанында туганнарны аңлатырган тар түгәрәктә үткән. Кияү егет эшләми, студент. Ләкин тиздән әти булырга җыена. Әлеге вакытта яшь пар Кипрда ширбәт ае үткәрә. Безнең команда яшь гаиләгә бетмәс мәхәббәт, бәхет, шатлыклар гына теләп кала. Рәсәй шоу-бизнесын күзәтеп баручылар беләдер. Октябрь аенда Сочи шәһәрендә халыкара конкурс «Новая волна» узачак. Рәсәй данын безнең башкаланың кызы Камиля Измайлова яклаячак. Үзенең яшенә карамастан, Камилягә нибары 20 яшь. Җырчының конкурслар өлкәсендә тәҗрибәсе шактый. Камиля Созвездие йолдызлык фестиваленең лауреаты, Айгөл ансамбленең солисты. Детская «Новая волна» конкурсында 2 тапкыр полуфиналист булган. Шулай ук 2013 елда узган универсиадада Юни резерв номинациясында җиңү яулаган. Әлеге вакытта яшь җырчы зур тырышлык белән җыр бәйгесенә әзерләнә. Нинди җыр җырланачак икәнен сер итеп калдырдылар. Бары тик феериялы шоу көтелә һәм Камиляның гадәти булмаган образда күрергә мөмкин булачак дип интригаладылар. Конкурсның жюри составында Рәсәй эстрадасының мэтрлары утырачак. Алла Пугачева, Григорий Лепс, Дмитрий Хворостовский, Анна Нетребко. Безнең якташыбызга уңышлар телибез һәм аның җиңүенә ышанабыз. Безгә социаль челтәрләрдә Венера Шәмиева нигә сәхнәдән югалды дигән сорау юлладылар. Җавап кайтарырга ашыгабыз. Җырчы 3нче тапкыр әни булу сәбәпле сәхнәдән баш тартырга мәҗбүр. Ләкин бу вакытлыча гына. Бүген Венера ире Рөстәм белән 10 яшьлек Зөләйха, 5 яшьлек Дәүләт һәм 10 айлык Җәлил исемле уртак мәхәббәт җимешләрен үстерә. Әйтеп үтик, җырчы 3нче баласын шәхси клиникада тапкан. Һәм ире үзенең теләге буенча бу мөһим минутта аның янында булган. Хәтта үз куллары белән сабыйның киндеген кискән. Кызым белән олы улымны да имездем. Җәлилне дә яшь ярымга кадәр күкрәк сөте ашатачакмын дип уртаклашты җырчы. Венераның гаиләсенә тыныч, бәхетле тормыш телибез һәм сәхнә чыгышларын көтеп калабыз. Үзең киттең, өйдә яңрап сүзең калды. Сукмакларга ышанып баскан үзең калды. Елатырга моң суйлар уйлатырга, төрле чакта әйткән төрле сүзең калды. Үзең Yaratışka
Казанга килгән яшь талантлы җырчы Гөлназ Асаева кире Башкортстанга кайта. Ни сәбәпле икәнен хәзер мин сезгә ачыклармын. Уфаның сәнгать училищесында укытуны көчлерәк дип күрә Гөлназ. Анда 3 ел укып, яхшырак база алып, Казанның югары уку йортына ныгып килергә дигән фикер белән йөри җырчы кыз. Казанда Гөлназның әтисе җырчы Рөстәм Асаев гаиләсе белән яши. Аның 6 яшьлек улы Мөслим һәм 1 яшьлек кызы Әминә бар. Рөстәм Гөлназның Уфага кайтуына каршы түгел. Җырчы кыз Казанга килеп торачакмын, тамашачым мине югалтмасын дип игълан итә. Кыз баланың күңелен китмәгә, кыз баланы артык күрмәгә, торган кадәр тормас бүтән, усыр вакытлары еткән. Ай күрде кояш алды күк, уның үткән сактарын. Калыгыз бары теләктә, сабыр түземле йөрәктә, нык булһын канаттары, нык булһын канаттары. Шәшкә ябыккан. Бары тик безнең тапшыруны күзәтеп баручылар өчен җырчы үзенең профессиональ фотосессиясеннән эксклюзив кадрларын тәкъдим итә. Былтыр кайтуыңна 40 казы юрар җырына клип чыкканнан соң, халык арасында шәшкә авырлы икән дигән имеш-мимешләр шактый туды. Бу сүзләрне кире кагу өчен шәшкә каты диеталарга утырган, әмма бу бернинди дә нәтиҗәгә китермәгән. Алай булгач, ничек ябыккансың диючеләргә безнең җавап: бар эш мәхәббәттә. Җырчының ире крахмал һәм лактоза булган ризыкларны ашый алмый икән. Аңа ярдәм итү өчен шәшкә дә бу ризыклардан баш тарткан. Шул сәбәпле 12 килограммга ябыккан. Менә нинди ул мәхәббәтнең кеше. Кыр казлары очып үттеләр. Бакчамда гөлләрем шиңделәр. Сине көтеп зарыгып, юксынып берсине, ел артыннан еллар үттеләр. Яшьлегемне алып киттеләр. Кыр казылары кире кайтырмы? Шиңгән гөлләр чәчәк атармы? Мин сагынган кебек, син дә сагынасыңмы? Әллә мине генә сагынаммы? Мин сагынган кебек, син дә сагынасыңмы? Бәлки мине генә сагынамдыр. Ә хәзер безнең тапшыруыбызда премьера. Бергәләп карыйк. Карашың әсир итә дә сүзеңнән эреп китәм. Иркен азылы куяныңда сөйем кагыз сүтәм. Алый-налый тәр идем, Гөлің гөл итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне шитәкләп үтәр идем. алый-налый тәр идем, Гөлің гөл итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне шитәкләп үтәр идем. Кояшылысы кирәктер түтәлдәге гөлгә дә. салкыннарда жылытучым көч бирүче шеләдә. Алый-налый тәр идем, Гөлің гөл итәр идем. Тормыш юлынан
öter idim. Alın al iter idim. Gel iter idim. Tarmış yollarından üzerine şiteklep öter idim. Бәхет сулышын үресін, ашық табып жайын. Seni tevgi kuat көргендей ғашық болам күн сайын. Alın al iter idim. Gel iter idim. Tarmış yollarından üzerine şiteklep öter idim. Alın al iter idim. Gel iter idim. Tarmış yollarından üzerine şiteklep öter idim. Alın al iter idim. Gel iter idim. Tarmış yollarından üzerine şiteklep öter idim. Al iter idim. Gel iter idim. Tarmış yollarından üzerine şiteklep öter idim. Tarmış yollarından üzerine şiteklep öter idim. Şiteklep öter idim. Шоубыз тапшыруның командасы сезнең өчен кайнар репортаж әзерләде. Бергәләп карыйк. Исәнмесез, хәерле кич, эфирда шоу-биз тапшыру һәм без бүген театраль сәләнге концертында. Сәхнә артының иң кызык урыны ул әлбәттә киенү һәм шишле бүлмәсе, һәм без аны исбатлау өчен ир-атлар шишле бүлмәсенә ютачакбыз. Нинди образ бу? Балыкчы образымы бу? Bizmi? Kolxozniklar. Kolxoznik. Mana ul kolxoznik, men kolxoznik, bu kolxoznik. Рольгә керергә авырмады. Yo'q, olmaylar bit biz. Rulga tezkiramiz biz anda rulga. Biz Ildarның ике дусты Илнар белән Раят без исемнәр алыштырмадык, теге чөнки яннар буталабыз. Моңа фирдус дип әйтергә мөмкин. Буталып китә. Без инде шундый куражный авыл малайлары. Бу инде 4нче тапкыр өйләнгән. Biz әле бердә өйләнмәгән һәм өйләнергә уйламый торганда, ләкин инде спектакльнең ахырында кызык моментлар шундый бар. Ничек соң аяк туңмыймы бу жиннаскилар белән? Bu malay элек шулай кигәннәр бит. Туңмай ник тупсан? Теге үзеңнең кыш көннәрендә алар киеп чыккан юкмы соң? Бар инде дик булмаса. Теге иш размер газыр баҗинка белән. Да. No, Шулай гына була тагын үстән бераз киесең. yo'q, әле Мансап итбәрнең беренче бүлектә генә, әле икенче бүлектә тагын бар кием. Мен бүгін әне ролін башқарам, Илдарның әнесі болып ойнайм. Ничегрәк соң мына Илдарның әнисе булып уйнап авыр түгелме? Ауыррақ болды енді әзірәк образға кірге, теге мен бите дегешірәк өзім. Ну, не помню, все Ну, образга караганда бу күбрәк теге әнигә түгел, шушындай теге кияүгә чыгучы кәләшкә охшаган. Білмеймін енді шулайдан может быть. Мин тамашачы буларак утырып карар идем бу спектакль. Мин карадым. Костюмнарны ничегрәк Видеода. Безнең сценарий авторы һәм режиссер, бу проектның авторы инде Гөлназ Сафарова. Гөлназ ничектер безгә әйтте инде менә шушындай образ, шундый. Калганы инде үзебез уйлап чыгарып китереп бетердек. Костюмнарны ничегрәк син үзең сөйләдеңме, инде сиңа костюмерлар шушындай костюмны табып Өзім бирде. өзім таптым. Икесе дә әйбәт теге байлар кебек киенгәннәр, мине кара. Галстук кирәк сиңа, Илдар, галстук монда.
Жоқ, галстук керек. Нишләп үйленгәндә галстук или бабочка табалар бит инде. Нишләп синдә юган дия бер? Галстук жоқ инде, галстук болса ауыл кішісі бит инде галстук киіп урамда йөрмей. Кайчан күргән бар? Галстуксыз гына инде. Хәтта теге муниципальный районның теге җитәкчеләре дә галстук такмыйча пиджак киеп, менә бу тешләрен җибәреп. Үйленгәндә кирәк бит инде ул. Сезнең киемнәр аерыламы соң әллә бар? Айрыла. Менә балыкчы. Менә ул ни Галюш белән, мин Боти белән уже аерылашлай бе. Балыкчы. Ул тельняшкадан, ул теге моряк. Моряк малай мен. Кәҗә кушаматлы, кәҗә түбәнеш, кәҗә Абдыралов авыйның малае ул. Моряк. Әти минем моряк. Теге җегетләр бармы соң теге бутык кигән, галош кигән? Алар җегетләренә утыра. Теге җегет менә лишитеп утыра маны, менә әз генә суп салып бирде. Вилдар, менә син тормышта да өйләнгән, һәр тагында өйләнеп йөрисең. Ничек соң менә икенче тапкыр өйләнү? Икенче тапкыр гына түгел инде бу проектны һәр 4нче тапкыр куябыз, 4нче тапкыр өйләнәбез кем эшләй. Ансыйдан сюрприз кемгә өйләнгәнем, концерт ахырында күрәсез. Шуннан ахырында гына чыгабыз без аның белән, мин үземнең кәләшемне табам. Булай инде анда кастинглар оештырып, әйбәт кенә кызлар сайлап утырабыз, бик күңелле. Син һәр опытный многоженец буласың инде, күп хатынлы. Күп хатынлы дип инде, әйе, шулайрак дип уйласаң да була. Бу синең беренче шушындый театраль сәхнәләштергән чарада катнашым, әллә инде мен хәтле шушындый образларга кергәнең булдымы? Театрда минем беренче тапкыр гына уйнавым, былай фильмда төшкәнем бар иде. Просто шундый образ. Авыл колхозниге фирмада эшләп. Ничек соң бу баланы өйләндереп буламы, юкмы? Була, чемнемсең? Аермасы ничегрәк театр белән һәм менә фильмдагы шуның. Тойдыңмы син үзеңдә? Фильмда инде әзрәк җиңелрәк дип әйтәсем килә. Миңа шулай тоелды шәхсән. Монда уйныйсы да, җырлыйсы да бар бит инде. Әтегендә инде ничек дип әйтим, анда халык карап тора. Монда бит килеп чыкмаса, яңадан яздырырга мөмкин. Монда уже алай булмый. Бер уйнадың, ничек килеп чыкты, шулай кешенең күзендә кала дип әйтим мин. Театр Сәләнке ул бер генә килә, елга бер генә килә торган Сәләнке. Шуңа күрә инде без бик тырышып, бүген эшләргә тырышабыз инде. Шуңа күрә. Синең образ нинди образың? Бүген мин инде Хаматованың ире ролендә уйныйм бүген. Подкаблщик бүген. Уйныйбыз шул рольдә. Ничегрәк образларга кирдегез, инде кирергә әзерләнәсезме? Чыкканда юк. Әйләнеп киттек инде. Синең инде ничәнче балаң китәсең инде ләйсә, моны ничәнче ойда инде? Мин беренче баланы театрны сорыйсыңмы? Театрда беренче балам китә. Монда инде буташып беткән Илдар Әхмәтов әтәм инде 4нче тапкыр өйләнәм инде хәзердә. Сезнең монда ничегрәк? Бөтенебез бергәләшеп Реаль тормыш белән менә шушында театраль Солянканың образлары дип әйтик. Юк әле. Алла сакласын. Зәле һаманда. Аллабызда Аллага шөкер. Все нормально. Просто сахнага чыгар алдыннан аша образлар кирип йөрибез. Ленар, колхоз председателе булдың. Мен самый главный акча шитлаучы. Син самый главный карак дигән, нинди акча шитлаучы? Мен самый карак. Бөтен председательләрдә карак түгел. Эшләгән төрлесе бар, менә моның сумкасына караганда бу карак председательгә ошаган. Минем акча күп. Әгәрдә Так что бүген безнең була иң матур һәм инде иң кызыклы һәм инде иң үзенчәлекле бүген театраллаштырылган Солянка була инде безнең үзенчә бер ул үзенчәлекле бик кызык та, матур да, нинди дә булса романтичный ниләрдә дип әйтәсем килә. Төрле кергән образлар бик күп. Син әлеге спектакльдә бала көтүче әни, дөрес булсаймы? Образга караганда инде син шәһәр кызыдыр инде? Күренеп тора. Синең нинди образ? Шен урлаучы авыл хатыны. Менә чын тормышта тәкъдим итсәләр, Ленар, менә безнең авылга кайтып, колхоз председателе була дисәләр, ничегрәк менә кайтып китәсеңме, юкмы шәһәрне ташлап? Мен кайтырыйм. Акчасын күбрәк түләсә. председатель. Менә безнең район Зарплата бирәсеңме? Безнең район менә булай гомер буе эчеп, менә шулай иттереп, җибә сатып бир инде ул. Мин синең бит үрелмим. Булар минем эшчәннәр. Но буларны бүген мин әзрәк Иптәш председатель. чарлыйм әзрәк. Безгә зарплата бирде. Бирәм. Тамашачыларга рәхмәт. Менә шулай итеп безне хөрмәт итеп килгәннәр өчен. Шулай безне инде безнең иҗатыбызны, һәммә безнең иҗатыбызны хөрмәт итәләр. Шуңа күрә мин нәрсә дип әйтәсем килә. Монда инде һәр артист үзенчәлек белән аялып тора. Шуңа күрә нәрсә дип әйтим, бу рольдә мин инде подкалбыш ролендә. Шуңа күрә
алга таба барсын, матур итеп бәйрәмебез шулай итеп театраль сәләнкә дәвам итсен. Кадерле дуслар, без инде сәхнә арты тормышы белән бераз таныштык, ә инде хәзер тамашачылардан кемнең ничек уйнаганы хакында белербез. Аның өчен хәзер халыктан сораштыру алабыз. Ничегрәк сезгә бүгенге концерт? Бик яхшы, бик матур, бик әйбәт. Бик күңелле. Безгә мондай концертлар бик кызык, бик ничек дип әйтсәң, Күңелгә якын инде. күңелгә якын. Тем более теге яшьләр артистлары чыгыш ясаганга, шуңа күрә безгә бик кызыклы. Менә рольләргә кайсы яхшырак уйнады, кем остарак кирде образга? Пока әйтә алмыйм, әле бөтенесе әйбәт. Ләйсән кимай башлады. Барса бик яхшы, бик әйбәт. Авыл егетләрен чыксын. Отлично. Минемчә Илдар образына бик әйбәт кирде. Алар һәрберсе дә миңа кажется, үзләрен рольләрен теге ничек дип әйтәсең әле аны? Стойтырып әйтәләр. Безгә бик ошый, бик ошады. Бүгенгә шулар. Сез безнең Instagram аккаунтына һәм ВКонтакте официаль төркемебезгә язылырга онытмагыз. Киләсе күрешләргә кадәр исән-сау булыгыз.